табиғат яна үзенең хылқын күрсәтә, түбән кам юллары кордан ничек чистартыла. Бакча әле сафка басмаган, ә урын өчен көрәш инде башланды. Чтоб безнең балалар бу садикка эләктеләр, берәр ничек булса да. 47-нче микрорайонда яшәүче ата-аналар горизалар җыя. Су буенда кичке уен. 36-нче балалар бакчасы милли чаралар белән кандыра. НТР каналы үзешен дәвам итә, сез яңалыклар тапшырын карыйсыз. Студиядә Альбина Вәлиева, исәнмесез. Кыш бетте генә дигәндә, ул янәдән үз көчен күрсәтте. Бер төн эчендә айлык норма кар яуды диярлек. Бу 20 сантиметр чамасы. Җәяүләр сукмагы янәдән калкып чыкты. Машина хуҗаларына да автомобильләрен кар өемнәреннән көрәп чыгарырга туры килде. Түбән Кама юллары кардан ничек чистартыла, Гөлия Нигматуллина белешеп кайтты. 5-15 минутта чыккан ием. Яңадан жауды әлі 16-ға хәтле. Бір қатысы бір чықтым да, подъезда кіріп жиыштырып чықтым. Анан подъезддан чыққа чыдым, мына 2-ші қат жиыштырам. Инде қыш біттігіне дегенде, февральның соңғы күні мол қар бөлек итті деп шаярта Гүлсире Мәулетова. Бүгін 2 подъезд тиресін чистартуға 3 сағаттан артық уақыт кетті де ішік алды жиыштырушы. Тоғызларға техникада келіп жете. Менің үй алдым. Шундай әйбәт үгер айтты, менә изде икенче домның. Шундай менә шундай хатын бар, ничә еллар буе эшләйен ул. Шундай әйбәт үгер айтты. Менә мин чыкканча үгер айтып бетергән. Иртән эшкә, мәктәпкә, балалар бакчаларына баручыларга исә кар йырырга туры килә. Машина йөртүчеләр дә автомобильләренә утырганчы иң элек корыш атларын чистарталар. Шулай да мондый табигат бүләге күпчелек автомобильчеләрнең кәйфен кырмый. Кыш көне кар жауарга тиеш, жәй көне яңгыр. Вот кыш бетә хәзер февраль. Значит, природа свой отдает. Көтәбез. Ақырын-ақырын яз җитәр. Төнне буе кар яу сәбәпле коммуналчылар көчәйтелгән режимда эшли. Шәһәр урамнарын чистартуга 26 берәмлек техника һәм 45 ишегалды җыештыручысы катнаша. Моңа өстәп һәр идарәче компания үз участокларын рәткә китерә. Бір түн ішіндә күпме қор яуғанын текшіру қиын түгел. Бұның үшін машиналардағы қор бүріклеріне қарауда жете. Санарға келгенде орташа 20 сантиметр шамасы. Биылғы қыш үшін бұл зор көрсеткіш. Синоптиклар фаразлауынша иртәгә қыштың соңғы күні дә қарлы болашақ. Аларны полигоннарға соңырақ шығарашақлар. Хәзер ішшілер шестартылған юларға қым тұз қатнашмасын сибәләр. Гүлия Нигматуллина, Евгений Лазаев, НТР яңалықтары. Идарәсен югалтып, қоршы якпаласыга чыга, нәтиҗәдә кеше гомере өзелә. Түбән Кама шәһәр судында 14 декабрьдә булган юл хәлакәте буенча суд утырышы башланды. Гаепләнүчеләр эскәмиясендә Nissan йөртүчесе эш материаллары буенча 35 яшьлек шофер юл йөрү кагыйдәләрен бузган. Аның машина салонында утыручы пассажир урында ук һәлак була. Ул соксызлык аркасында кеше үтерүдә гаепләнә. Киләсе суд утырышы 6 мартка билгеләнгән. Балалар бакчасы 47-нче микрорайонда яшәүче сабыйларны гына кабул итәргә тиеш. Якын тирәдә яшәүче ата-аналар шулай дип уйлый. Алар белдергәнчә, яңа мәктәпкә Шәмәгариф учреждениесе бар шәһәр балаларын кабул итә. 260 урын бөтен кешегә дә җитмәячәк. Дөреслек эзләүче актив Түбән Камалар тагын нинди юлга барачак? Безнең төшерү төркеме белешеп кайтты. Салкын һава торышы кичке вакытта аларны куркытмый. Берничә дистә Түбән Камалы 47-нче микрорайонда тезелеп килүче балалар бакчасы янында дежур тора. Ата-аналар шулай нарасыйлары өчен чират саклый. Илнар Хайрулин кызын 33-нче садика йөртә. Мәктәпкә ише белем бирү учреждениесе шәһәрнең 2-нче ягында урнашкан. Бу зур уңайсызлыклар тудыра, ди ул. Иртә торырга кирәк, бензин бәясе дә шактый кисәгә суга. Бу җыелышта хотели обсудить, чтоб безнең балалар бу садикка эләктеләр, берәр ничек булса дагын администрацияга, чтоб бу хәбәрләр безнең барып җитсеннәр дип уйлыйбыз. Илнар башка ата-аналар да яңа садикның чиратына эләгү өчен 2 тәүлек буе урамда басып тордылар. Шулай да аларның нарасыйлары, фамилияләре артка күчерелә. Баксаң, ташламалы гаиләләр алга чиратсыз кертелә. Менә безнең ирләребез 12 сәгать балалар чтоб ил кыендагы садикка йөрсеннәр 12 сәгать чиратта тордылар. И без менә 36-нчы идек чиратка басканда. Хәзер менә 2 көн ичендә безне двигают и без уже не попадаем в этот садик. Якын тирә садиклардан хотя бы 2 яшьтән 3 яшькә хәтле балаларны җисеннәр и тагын 1-2 садикта. А то монда яшьләр бик күп бит.
Яш гаиләләр бик күп. Кемнеңдер 2 бала, кемнеңдер 3 бала. Хәтта менә 1-2 садик ачылса 2-3 яштан инде. Шушындай проблемадан котылырга булыр. Шәһәрдәшләр белдергәнчә, мәктәпкә ише белем бирү учреждениесе бары яшәү урыны буенча кабул итәргә тиеш. Дөреслекне табар өчен алар хәтта горизалар җыя башладылар. Яңа садик 260 урынга исәпләнгән, шуларның 50-се башка микрорайонда яшәүчеләр һәм ташламалар белән файдаланучы гаиләләр өчен каралган, калганнары якын тирәдә яшәүче балаларга биреләчәк. Монда аларның саны 800-дән артык. Горизаларның 98% 47-нче микрорайон яшәүчеләреннән килгән, 407-се Табиев урамнарында яшәүчеләр. Монда математика буенча кешеле булу кирәкме? Яңа садик 260 балага исәпләнгән. Әлбәттә, 800 кешегә урын җитмәячәк, ди Светлана Андрианова. Биредә тагын бер бакча төзергә кирәк. 47-нче микрорайонда яшәүчеләр бу проблемадан чыгу юлын шулай күрә. Бүген алар мәктәпкә Шәмәгариф идарәсе башлыгы белән күзгә-күз очрашачак. Әгәр дә халык аның белән уртак тел тапмаса, алар Түбән Камбарына кадәр барып җитәргә ниятли. Табиплар җитмәве тора коммуналь хуҗалыгы проблемалары юллар 15-нче мәктәптә җәмәгатьчелек белән очрашу узды. Аның барышында шәһәр башлыгы Айдар Мечин узган елда башкарылган эшләргә нәтиҗә ясап 2018 елга бурычлар билгеләде һәм халык сорауларына җавап бирде. Әлеге утырышлар борчыган сорауларны җитәкчеләргә җиткерү өчен яхшы мөмкинлек. Халык белән очрашулар алга таба да дәвам итәчәк. Су буенда дигән кичке уеннар Габдулла Тукай, Абдулла Али шәкиятләре буенча кул эшләнмәләреннән ясалган күргәзмә 36-нчы балалар бакчасы рус садигы булып саналса да биредә милли чаралар даими үткәрелеп килә. Тәрбиячеләр белдерүенчә халкыбызның борынгыдан килгән йолалар саклау һәм аларны яш буынга җиткерү изге бурыч. Түбәттәй зәңгәр чешек, йөзүк салыш уеннары. 36-нчы балалар бакчасына йөрүче малайлар һәм кызлар су буена кичке уенга җыелалар. Белгәнебезчә, халкыбызның борынгыдан килгән матур йоласы җыр биюләр белән үрелеп бара. Әбиләр матур күлмәкләр кигәннәр, камзуллар кигәннәр, башларына колфаклар, шигелгән матур колфаклар киеп, ак яулыкларын бәйләп, шулай матур итеп кичке уеннарга килә торган булганнар. Мин менә балалар шуны белсен, күрсен өчен, шулай итеп матур итеп киенергә тырыштым. Театрлаштырылган тамашадан тыш балалар бакчасында кул эшләнмәләреннән күргәзмә дә оештыралар. Сабыйлар әтиеннәр белән бергә Габдулла Тукай, Абдулла Алиш әкиятләре буенча экспозиция ясыйлар. Су анасы, Кәҗә белән Сарык, Шүрәле. Әлеге иҗат җимешләренә карап, үзеңне әкият дөньясына чумгандай хис итәсең. Кул эшләнмәләре безнең конкурс буенча үтә. Анда без урыннар билгеләйбез, төрле номинациялар буенча урыннар билгеләйбез. Беренче урыннар була, икенче, өченче. Һәр шәк шулай әтиәнеләр шуның өчен балалар бигрәк тә теләп катнашалар. Янәшәдә генә тагын бер күргәзмә. Монысы милли ашлардан торган экспозиция. Тузлы камырдан ясалган бәлеш пәрәмәчләрнең ясалма икәненә ышанасы да килми. Әйтергә кирәк, 36-нчы балалар бакчасы рус садигы булса да, биредә милли чаралар даими үткәрелә. Сүз уңаеннан 2-нче елга биредә татар төркемендә ашырга ниятлиләр. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, Энтер яңалыклары. Нефтехимик хоккейчылары Түбән Кам мәчетендә кунак булдылар. Континенталь хоккей лигасы чемпионатының плей-офф уеннарына җыенган команда Шәй табыны янында Салих Хәзрәт Ибраһимов белән чын күңелдән сөйләшеп утырды. Табынга кунаклар өчен махсус пешерелгән өсте плей-офф сүзләре белән бизәлгән бәлеш тә чыгарылды. Очрашу азагында Коръән укылды, спортчылар Түбән Кама муниципаль районы мөхтәсибе фатихасын алдылар. Сүз уңаеннан бүген төгәл бер сәгатьтән безнең уенчылар Лада командасы белән очрашачак. Хәзер Татарстанда һәм чит илләрдә гомер үтүче милләттәшләр тормышындагы мөһим вакыйгалар белән танышырга вакыт. Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Шереметьево аэропортына олимпия чемпионкасы Олина Захитовна каршы алырга татар җәмәгатьчелеге килгән. Алар плакатлар, Татарстан байраклары тоткан һәм милли киемнәр кигән. Ижау шәһәрендә туып үскән кыз фигуралы шоуда Россия өчен беренче алтын медаль яулады. Чаңгы эстафетасында 3-нче урын алган Андрей Ларков да хезмәттәге фидакарлык өчен медаль белән бүләкләнде. Ул Түбән Камда яши патруль пост хезмәте инспекторы булып хезмәт итә.
Башкортстанда Ханиев архи истелигине онытылыр диме деп исемленген бәйге уйыштырыла. Әлеге конкурсны танылган җырчының бер туган сиңлесе Фирүзә Ибатуллина оештыра. Ул шулай халық артистының туган көненә багышлап хәтер кичәсе уздырырга планлаштыра. Ханиев архи узган елның 27 июлендә вафат була. Санкт-Петербургта татар мәдәниятенең интерактив музее эшләп килә. Шушы көннәрдә биредә Милли шура рәисе Василь Шәйхразиев булып кайтты. Дуслык йорты 2014 елда барлыкка килә. 37 төрле милләт оешмаларын берләштерә. Һәрберсенең аерым бүлмәсе бар. Әгәр дә сезнең сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез, фотоларны WhatsApp-ка да җибәрә аласыз. Аның номеры 89179373077. Шалтыратулар тәүлек әйләнәсе кабул ителә. Кичке 7-дә исә яңалыкларның рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы яңалык иде. Мин Альбина Вәлиева сезнең белән сау булашам. Кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын. Февральда Түбән Камада ояз көн, күндіз 15, түнлі 21 градус солқын болашақ. Атмосфера басымы Түркіміш бағанасының 764 мм тәшкіл етті. Атна ақырына солқын күндер соқланашақ деп фаразлы синоптиклар.